Күренесіз эфирда Татарстанның күнге күншығыш хабарлары, студияда Резида Шамсулина. Бүгінгі программада комиссия қорқынышсызлық талаптарына туры келмеуін ашықлады. Оқушыларға юлны нешік дұрыс кешерге керектігін ескерттілер. Әлмәтлер бірінші бистедегі сәйір ислерден зорландылар. Текшеру нәтижелері нәрсе көрсетті. Уңайлы шортлар, попкорн һәм тонылған кинокартина туған яқны үйрену музейында Россия киносы күні узды. Жайлы отырғышлар, попкорн һәм экранда тонылған кинокартина. Әлмәт туған яқны үйрену музейында фильмнің ябық күрсәтуі өтті. Шәһәрдә Россия киносы күнін шулай белгілеп өттілер. Музей хезмәткәрләре уңайлы шортлар тудырып, музей тормышында актив катнашучыларны кунакка чакырганнар. Фильмның ябық күрсәтуі активистларны хөрмәтләү тантанасыннан башланды. Музейга даими йөрүчеләр һәм аның тормышында катнашучылар бүләкләр алдылар. Музей директоры Айдар Газизуллин фикеренчә, мондый күрсәтүләр гаилә кыйммәтләрен һәм традицияларын саклап калырга ярдәм итә. Балалар өчен бу иске фильмнар аша үткәннең мәдәнияте, тарихы һәм гореф-гадәтләре белән танышу мөмкинлеге. Я думаю, это интересный проект в том плане, что Бу кызыклы проект дип уйлыйм, чөнки музей ул ниндидер экспозициялар оештырыла торган урын, ләкин без бирегә яшьләрне, яңа тамашачыларны җәлеп итү өчен кызыклы проектлар уйларга тиеш. Шундыйларның берсе зур булмаган аудитория өчен экспонатлар арасында ябык киносеанс булды. Туган якны өйрәнү музее шәһәр тарихының чагылышы. Ул Әлмәт авылының заманча шәһәр республиканың нефть башкаласы булуы турында сөйләүче экспонатлар саклый. Күрсәтү Грознойдагы Сабан туйга багышланды. Ябык сеанста 30лап тамашачы булды. Активистларга флешка, термокружка, ирригатор, спорт комплексына чакыру һәм пауэрбанк тапшырылды. Әлмәт мәктәпләренең берсе янындагы җәяүләр кичүе куркынычсызлык таләпләренә туры килми. Моны юл хәрәкәте миллеге учреждениесе белгечләре һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре ачыклаган. Алар традицион тикшерүгә чыктылар. Беренче чиратта узган ел хукук бузулар ачыкланган оешмаларда булдылар. Моннан тыш мәктәпләрнең берсе янында җәяүләргә юлны ничек дөрес кичәргә кирәклеген искә төшерделәр. Сначала мы смотрим налево. Башта без сулга карыйбыз, аннары уңга, аннары яңадан сулга һәм машиналарның юклыгына инангач юл аша чыгабыз. Профилактик әңгәмә һәм бүләккә белешмәлекләр, анда юлны куркынычсыз кичү кагыйдәләре тупланган. Тикшерү урыны 20нче мәктәп каршындагы территория булды. Балалар да, зурлар да юлны ничек дөрес кичүне белергә тиеш. Елена Гыйлаҗева 2 кыз әнисе, улысына 6 яшь, кечесенә 2 ай. Әни кеше балаларын үз үрнәгендә тәрбияләргә тырыша. Шундый ук принцип буенча ул юлларда куркынычсызлыкка да өйрәтә. Говорю, что всегда нужно на красный стоять, на зеленый. Кызылга басып торырга, яшелгә барырга кирәк дим. Ул минем ничек эшләгәнемне күрә һәм кабатлый. Моннан тыш светофорның яшел сигналын көтәргә, колакчыннарны чыгарырга яки алардагы тавышны киметергә, телефонны читкә алырга кирәк. Самокаттан яки велосипедтан төшәргә, тәүлекнең караңгы вакытында машина йөртүчеләр сезне күрсен өчен яктылык кайтаручы элементларны кулланырга. Автомобиль сөючеләр җәяүлене генә түгел, җәяүләр кичүен дә яхшы күреп алырга тиешләр. 20нче мәктәп янында аны буямаганнар һәм бу хукук бузу очрагы. В преддверии начала нового учебного года Яңа уку елы алдыннан барлык кисәтү билгеләре, тизлекне чикләү, балалар, ясалма тигезсезлек, җәяүләр кичүе билгеләре куелганмы, юкмы икәнлегенә игътибар итәбез. Җәяүләр кичүләре яңартылганмы һәм алар ни дәрәҗәдә дөрес оештырылган. Соңгы пункт буенча беренче лицей-интернат янындагы җәяүләр кичүендә проблема тапканнар. То есть здесь пока не обновлен пешеходный переход. Монда әле кичүне яңартмаганнар һәм ул җәяүләр зонасына килеп терәлә. Монда асфальтланган тротуар кирәк, кешеләр аңа эләгә алсын өчен. Хукук бузулар факты буенча юл хәрәкәте миллеге оешмасының белгечләре актлар төзи һәм аларны Казандагы үзәк офиска җибәрә. Кисәтүләр шәһәр һәм район хакимиятенә юл хәрәкәте миллеге комиссиясында әйтелә. Гадәттәгечә тикшерүләр уку елы башланыр алдыннан үткәрелә. Бу елы 6 уку йортын тикшерделәр, өчесендә хукук бузулар ачыкланган.
Әлмәтләр һавадагы сәйер исләрдән зарландылар. Аны беренче бистә микрорайонында яшәүчеләр тойды. Алар сүзләренчә, хуш ис кичләрен күбрәк сизелә. Аммиак исе килә дип уйлаганнар. Мөрәҗәгатькә Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министрлыгының Көньяк-Көнчыгыш территориаль идарәсе белгечләре җавап бирде. Алар күчмә экологик лаборатория ярдәмендә шәһәрнең 3 ноктасында һава пробалары алганнар. Һавада зарарлы матдәләрнең артуы ачыкланмаган. Тау башына әлмәт әләмен күтәрде. Алиана Комарова, табиб-невролог, балачактан ук таулар аның хыялы була. Аны тормышка ашыруга ул күп еллар бара. Алиана төркеме Эльбруска төнне буран вакытында 8 сәгать күтәрелә. Тау башына алар бары тик икенче көнгә генә менеп җитәләр. Туган шәһәренең уникальлеген һәм көчле булуын күрсәтер өчен әлмәт әләмен үзе белән ала. Кешеләр хыялланырга гына түгел, үз хыялларына таба барырга кирәклеген аңласыннар өчен. Хәзер кыз инде өйдә һәм гадәти тормышка кайткан. 3690. Республика көне алдыннан Казан Кремлендә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм аның хатыны исеменнән иң яхшы гаиләләрне кабул иттеләр. Тантанада Татарстаннан 500-дән артык гаилә булды. Әлмәт районын Кәримовлар гаиләсе тәкъдим итте. Җәмил һәм Фәния Кәримовларның 5 баласы бар, 4 малай һәм 1 кыз. Өчесе инде үз тормышларын алып баралар, һәр кайсы белем алган һәм хәзер төрле предприятиеләрдә эшлиләр. Кызлары Алия декрет ялында. Әти-әниләре янында тагын 2 уллары бар. Алар Мәмәт мәктәбенең 5 һәм 3 сыйныфларында укыйлар. Тантаналы кабул итүдә гаиләгә ана даны дәүләт медале тапшырылды. Әлмәттән 22 яшьлек таксист полицияга мошенниклык турында гариза белән мөрәҗәгать иткән. Аны алдаганнар, ул кредит алганда арадашчы хезмәтен тәкъдим иткән. Зыян күрүченең займнар алу белән проблемалары була, шуңа күрә ул ризалаша. Ялган финанс ярдәмчесе актив эш имитацияли шалтыратуларга даими җавап бирә, отышлы кредит ставкалары турында сөйли. Җинаятьче клиентның финанс проблемаларын җайларга вәгъдә итте һәм шунда ук документлар рәсмиләштерү һәм консультация өчен аннан 20 мең сум күчерүне сорый. Берничә көннән тагын акча таләп итә. Нәтиҗәдә таксист шикләнә һәм үзенең кредит арадашчасына шалтырата. Тегесе барлык хисапларда блокировкаланган һәм акча булмаячак дип җавап бирә. Әлеге мәгълүмат белән зыян күрүче полицияга килә. Хокук саклаучылар ялган эшкуарны табалар һәм тоткарлыйлар. Ул Әлмәттә яшәүче 20 яшьлек кеше булып чыга. Барлык урланган 43 мең сумны ул үзе теләгәнчә сарыф иткән. По данному факту следователем следственного отдела Хәзерге вакытта мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Кредит алуда ялган арадашчы үз гаебен таныды һәм зыянны каплады. Тикшерү дәвам итә. Зәй махсус хәрби операция зонасына гуманитар йөкнең чираттагы партиясын җибәрде. 46-нчы гуманитар конвойны традиция буенча Җиңү бульварыннан озаттылар. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, Зәй бөтен илебез кебек үк әлеге лозунг белән инде 2 ел ярым яши. Волонтерлар да битараф булмаган шәһәр халкы да фурага чираттагы гуманитар йөк партиясын тутыра. Уртак тырышлык белән барлык кирәкле әйберләр, медикаментлар, төзелеш материаллары, су мишкәләре, ягулык һәм башкалар җыелды. Чираттагы гуманитар йөк партиясын узатырга сугыш хәрәкәтләре ветераннары, предприятие, оешма һәм учреждение җитәкчеләре, шулай ук битараф булмаган зәйлеләр килгән иде. Алар арасында Максим Тюкаев, аңа бу көнне хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыгы тапшырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.